Сәлем, дусларым! Біз Татарстанның Милли музейына килдек. Музей бинасы шәһәрнең иң матур үзәк урамнарының берсе Кремль урамына урнашкан. Рәмия, кара әле, бүген 5 апрель музейның туган көне икән бит. Ә музейга ничә яшь? Музейга бүген 128 яшь булган. Ого! Ул Россиянең иң борынгы музейларының берсе. Аның коллекциясында тарих, археология, этнография һәм сәнгатькә караган 800 меңнән артык экспонат саклана. Без үзебезнең тарихыбызны яхшы белергә тиеш, Рәмия. Ә син ни өчен безнең шәһәрне Казан дип атаганнарын беләсеңме? Юк. Төрле риваятләр бар. Менә берсен сиңа сөйлим әле. Бер кеше зур казан алып елгага килгән. Ул елганың текә ярыннан су алырга теләгән. Тик бакыр казан суга төшеп киткән. Бу кеше Казан, Казан дип кычкырган. Шуннан бирле елганы Казансу дип, ә елга буена корылган шәһәрне Казан дип атаганнар. Бу бик күп еллар элек булган хәлләр. Татар халкы элек-электән башка халыклардан милли киемнәре белән аерылып торган. Милли киемнәрдә миллилек өсти торган үзенчәлек бар. Ул орнамент, бизәк. Орнамент татар халкының гореф-гадәтләрен чагылдыра. Татар халкының баш киемнәре дә үзенчәлекле, Рәмия. Рамай, бу калфат бигрәк матур бизәлгән. Әйе шул, бу калфакта иң популяр композиция чәчәк бәйләме эшләнгән. Ислам динендә хатын-кызга башны каплап йөрергә кирәк. Ә калфак хатын-кызның милли киеменең гүзәл бизәге булып торган. Татарстан Республикасында бик күп милләтләр яшиләр. Нинди милләт вәкиле булсак та, татармы без, урысмы, удмурт, мари, чуашмы, дус-тату булып яшик, дусларым. Татарстан дуслык иле, һәрбер милләт аның гөле. Сау булыгыз, дусларым. Хушыгыз.